Әссәламәгаләйкем. Хәерле ахшамнар, исән-саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Кешеләр арасында этләр. Яки инде этләр арасында кешеләр дисәк тә була. Борын-борын заманда 806 елда Болгар сәүдәгәре Таһир Һарун Рәшид падишаһ җирләренә барып сәүдә итә башлый. Ә сез тарихтан укып беләсез инде. Һарун Рәшид Бәлх падишасы ул бик бай була. Бриллиантларга, асылташларга, алмазларга, алтын-көмешкә. Һәм яраннары Рәшид падишаһка болай ди. Менә сезнең байлыгыгыз бихисаптыр. Әмма ләкин болгар сәүдәгәре Таһир синнән байрак. Ничек инде, ди падишаһ, миннән бай кеше булуы мөмкин түгел. Алай гына да түгел, диләр яраннары. Падишаһыбыз, солтаныбыз Таһир сәүдәгәр үзенең алмазларын, бриллиантларын, асыл ташларын этләренең муеннарына затлы зынҗырлар, чылбырлар белән тагып йөртә, ди. Һәм бер-бер алмазы чикләвек хәтле, аннан да зурраклары бар, диләр яраннары Рәшид падишаһка. Падишаһ ышанмый. Әгәр дә мәгәр сез ялган сөйләсәгез, мин сезнең барыгызның да башын кистерәм, ди. Китерегез миңа шул болгар сәүдәгәре Таһирны һәм аның этләрен, ди. Чынлап та, болгар сәүдәгәре Таһир зур-зур этләрен Рәшид падишаһ Һәрбер этнең муенында зур-зур асыл ташлардан тезелгән муенса һәм алар алтын чылбырлар белән муенга асылган. Һәрберсе бер патшалык кебек байлык. Моны күреп, Рәшид падишаһ шакката һәм гаҗәпләнә. Әйтегезче, болгар сәүдәгәре Таһир, ди Рәшид падишаһ. Болгар халкы ул мөселман түгелме, христианмы вә яки мәҗүсиме, дип сорый. Юк, болгарлар христиан түгел. Болгарлар мәҗүси дә, путпәрәс тә түгел, әлхәмдүлиллаһ, мин үзем дә мөселман. Ә нигә соң син Этләреңә шундый алтын тагасың, көмеш һәм асылташлар тагасың, син әллә путпәрәсме шуның өстенә? Ягъни этләргә табынасыңмы? ди. Юк, Аллам сакласын. Этләр безнең Аллабыз түгел. Безнең бердәнбер Аллаһыбыз, Тәңребез берәү генә, ди. Алайса ник син бу этләрнең муенына шундый алтын тактың, шундый асылташлар тактың дип сорый. Шуннан соң болгар сәүдәгәре Таһир сөйли башлый. Мин һәрвакыт намуслы сәүдә иттем. Шул сәүдәм аркасында, хезмәтем аркасында мин баедым, ләкин минем туганнарым, ир туганнарым һәрвакыт хөсетлек кичерделәр. Миннән көнләштеләр, берничә тапкыр мине таладылар, йортымны яндырдылар, үземне кыйнап ташладылар, зинданда тоттылар, ди. Инде мин яңадан савыкканнан соң сәүдә кылып, яңадан баедым, ләкин туганнарым мине тагын талады, тагын кимсетте, ди. Шуннан соң мин аларга тылсым укып, дару эчердем һәм алар менә шушы этләргә әверелделәр, ди. Алар алтын ярата иде. Асыл таш, алмазлар ярата иде. Шуңа күрә мәгез, рәхәтләнегез, сез падишаһлардан да байрак, кыйммәтлерәк муенсалар тагып йөрисез, дип мин аларга шулай иттереп муенсалар эшләттем, ди Таһир сәүдәгәр. Гаҗәпләнә Рәшид падишаһ. Нинди фәлсәфә һәм нинди башка сыймас бер тылсым! Бу бит кешелексезлек, ди Рәшид падишаһ әйтә. Зинһар, син аларны кеше хәленә кайтар, чөнки инде алар үзләренең гаебен аңлагандыр. Хәзер инде алар сине хөрмәт итә торгандыр, ди. Шулай итеп, Болгар кешесе Таһир сәүдәгәр этләренә карап тылсымлы су, дару сибә һәм тылсымлы сүзләр укый, һәм этләр аның ир туганнарына әвереләләр. Менә шушындый бер риваять сакланган. Риваять әкияткә дә ошаган. Болгар кешесе Таһир сәүдәгәр дә һәм бу падишаһ Һарун Рәшид тә тарихи шәхесләр. Ә менә ничек итеп бу әкияткә охшаш риваять кереп калган тарихыбызга? Шунысы да гаҗәп. Юкса легендалар, риваятьләр алар җирлектә нинди дә булса вакыйгага нигезләнеп эшләнә һәм халыкның фантазиясен үзенә әкренләп кертә бара. Ягъни күчермә мәгънәсендә, фәлсәфи мәгънәдә сөйләнелә башлыйлар. Монда инде тарих белән бергә халыкның иҗаты, иҗат җәүһәре әдәбияткә тартылышы, сүз сәнгатенә, язу сәнгатенә тартылышы чагыш таба бу риваятьтә. Хөрмәтле тамашачылар! Узган дәресләребездә без татар халкының тарихыннан хикәяләр сөйләгән идек. Карган кешеләр хәтерли торгандыр, без иң иң борынгы заманнардан, иске заманнардан хикәяләр сөйләдек. Халкыбызның тарихы 80 ел белән генә чикләнми. Халкыбызның тарихы 300-500 ел белән генә чикләнми. Халкыбызның тарихы бик борынгы, иске тарих. Әйтик, безнең борынгы бабаларыбыз саклар, скифлар, саклаплар, болгарлар, Византия белән, грек-юнан дәүләтләре белән алыш-биреш иткәннәр, без моны хикәяләрдән күрдек. Әйтик, Зәринәне 2500 ел әүвәл яшәгәнлеген белдек. Ул вакытта инде безнең ата-бабаларыбыз яза белгән, хат алышканнар. Яки хуннар патшасы Атилла. Без хун да булып алдык, сак булып та алдык. Аннан соң безнең каныбызда әле башка төрле исемнәр дә бар, тарихыбызда башка төрле исемнәр дә бар. Әйтик, кыпчаклар. Алар да безнең ата-бабаларыбыз. Печенеглар дип атала яки бәҗәнәкләр, алар да безнең ата-бабаларыбыз. Исемне алмаштыралар гына, ә халык шулай, шул халыкның варисы буларак дәвам итә тарихын һәм культурасын, һәм йолаларын дәвам итә, исемнәр генә алыша тора. Әйтик, без Болгар дигән исемгә кадәр белдек хикәяләр буенча төрек дигән исем дә килеп катнашты безнең нигә. Әйтик, болгарларның саклаплар белән төрекләр белән кушылганын яңа гына мин сезгә сөйләп үткән идем инде. Димәк, без дә төрек. Ләкин бүгенге төрек белән име бераз аермасы бар. Татар елгасыннан алып, Татар бугазыннан алып, Дунай елгасына кадәр булган аралыкта безнең төрекләр, борынгы бабаларыбыз яшәгәннәр. Кемдер исемен үзгәрткән, болгар булып киткән, кемдер анда кыпчак дип атаган үзен, ә төрекләр бу исемне саклап калганнар. Шуңа күрә бүгенге төрекләр элеккеге төрекләрнең варисчылары һәм без дә шулай ук. Безнең дә төрек дип аталырга хакыбыз бар. Мәсәлән, революциягә кадәр татарлар дип әрмәннәргә дә әйткәннәр руслар, әзербайҗаннарны да татар дип атаганнар. Әйтик, Хаҗи Муратта, Толстойның Хаҗи Мурат дигән романында анда татарча сөйләшәләр дип бара. Чынлап та татарча сөйләшәләр. Алар нинди халык тагын? Ә революциядән соң инде әзербайҗаннар юк, без татар түгел, без әзәриләр диделәр. Каракалпаклар, нугайлар, без татар түгел, без аерым халык диделәр. Шушылай иттереп, татар дигән исем безнең халык, кырым татары белән казан халкында калды. Пычранып беткән исем, татар дигән сүз сүгенү сүзенә әйләнгән иде, поганый татаринга әйләнгән иде. Һәм без шушы нахакка пычратылган сүзне үзебезнең җилкәбездә тотабыз. Батырлыкмы бу? Батырлык, әлбәттә. Батырлык. Безнең татар дигән исемнән оялырга бер генә дә урыныбыз юк. Шулай иттереп, безнең халкыбыз исемнәрен алыштыра-алыштыра без Болгарга килеп җиттек. Һәм Инде бүгенге көндә без үзебезне күкрәк сугып Болгарның варислары дибез. Һәм бу хакыйкать. Менә шушы Болгар дигән сүзне безнең дусларыбыз арасында да татарлыкны ташлыйк татар дигән исемне, Болгар дип калыйк дип әйтүчеләр дә бар. Алар үзләренчә хаклы да кебек. Ләкин мин үз исемемә алмаштырмас идем татар буларак. Без болгарлар, әлбәттә. Безнең анабыз болгар, атабыз болгар. Ләкин безне инде тарих тагын бер мәртәбә исем алыштырырга мәҗбүр иткән. Шушылай иттереп без Болгар дәүләтенә килеп җиттек. Ә болгарларның дәүләте ул вакытта гаҗәп дәрәҗәдә бай дәүләт булган. Әйтик, чагыштырыр өчен мондый мисал. Болгарның, Болгар шәһәренең иң буе 11 километр булса, иңе 9 километр. Багып карагыз, сез бүгенге Казан хәтле дигән сүз. Һәм Рим белән чордаш буларак яшәгәндә, чагыштырып караганда, Римдә 20 мең халык яши, Болгарда 50 меңнән артык халык яши. Монда тимерчелек, чуен кою, дар ясау, туплар ясау, чүлмәкчелек һәм хәтта Болгар шәһәрендә үзәктән җылыту системасы булган. Яндырылган таш көпшәләрдән кайнар су өйләргә таралган. Утын күтәреп һәркем үз учагын якмаган. Болгарның аксөякләре үзәктән килгән җылытылган җылылыктан файдаланганнар. Бу бик культура. Бөек культура. Безнең горурлыгыбыз. Манаралар торгызганнар, мәчетләр корганнар. Шигырь язганнар. Шулай итеп без алдагы 6 дәресебездә исемнәрне алмаштыра-алмаштыра Болгар дигән ата-баба исеменә килеп җиттек. Һәм Болгарның патшасы Алмыш хан беренче мәртәбә төрки дәүләтләр арасында дәүләт дине буларак исламны кабул итә. Бу турыда без киләсе дәресебездә сөйләшербез. Хәзергә сау булып торыгыз, туганнар.